почему вы меню перезнаете? Менюда мандарин дип язылган, өстәлдә алма. Ни өчен факттагы белән кәгазьдәге ризык туры килми? Иң яхшы эшри торган кагыйдә бузуларның берсе бу. Түбән Кама мәктәбендә дә шундый очракка юлыктылар. Чыннан да менюда язылган иде безнең мандарин дип. Чынлыкта контроль порцияда анда куелган иде алма. Ну, аны аңлаттылар инде безгә, что хезмәткәрләр ялгыштан дип. Бер караганда мандарин белән алманы урыннары белән алыштыруның ние бар инде. Әмма санитар таләпләр катгый. Әлеге җиләк җимешләрнең дә колоражы төрле. Шуңа бернинди килешенмәгән алмаш тилмәш булырга тиеш түгел. Сейчас с 1 по 4 класс меню идет официально с города Казани. Хәзер 1-4 сыйныфлар өчен меню рәсми рәвештә Казаннан җибәрелә. Безнең аны алыштыру хокукы юк. Берничә чиракта гына үзгәртергә мөмкин. Әйтик, товар килеп җитмәсә яки сыйфаты ошамыйча, без аны кире борсак кына. Моннан икенче мәсьәлә килеп чыга: ризык белән тәэмин итүченең ничек эшләве. Әлеге оешмаларны аукцион аша сайлыйлар. Кем азык-төлек белән тәэмин итүне иң арзан бәягә оештырырга тәкъдим итә, шул җиңә. Әмма арзан бәя дип укучы ашый торган азыкның сыйфаты югалмыймы? Любая продукция проходит лабораторный контроль. Теләсә кайсы ризык лаборатор контроле шаузы. Бөтен товарларның сертификатлары, декларация һәм башка рәсми кәгазьләре бар. Шулай ук барысының да кулланылыш вакыты дөреслеккә туры килә. Социаль шелтәрләрдә ата-аналар тарафыннан күтәрелә торган сорауларның берсе шул. Швед өстәле ясап ятмасагыз, ризык та һәрчак кайнар һәм яңа гына пешкән булачак. Монополистлар тулды. Кем күбрәк түли, шул иң арзанлы ризык белән тәэмин итә. Нәтиҗәдә балалар зыян күрә. Ата-ана юкка акча түгә. Шимбә бирелә торган пилмәнне эт тә ашамый. Ризыкның сыйфаты гына түгел, кайнарлыгы да зур игътибар үзәгендә. Бу еш яңгырый торган дәгъваларның тагын берсе. Накрывать итәргә аларның минутлары бар уже, име? Ничә минут кала? Уже балалар керә алдыннан, уже без торгана без накрываем инде. Ушта койнар булсын. Һәр вакыт безнең менә мәктәпне мактыйлар. Койнар дип. Әмма барлык белем һәм тәрбия оешмаларында да алай түгел. Менә бу видеоны Түбән Каманың башка бер мәктәбендә төшергәннәр иде. Смотрите, вот каша. Постучи по ней. Ризык ни өчен суынган була? Сәбәпләрнең берсе аш-су осталарының җитмәвендә. Һәрхәлдә Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаменты сайтындагы вакансияләрне күргәч, шундый фикер килә. Башкаланың 40 мәктәбендә ашхана хезмәткәрләренә ихтыяҗ бар. Моны хезмәт хакы аз булудан күрәләр. Сайтта 18 000 плюс премия диелгән. Башлангыч сыйныфлар түләүсез кайнар аш белән тәэмин ителә башлагач, аларның эше артты, ә хезмәт хакы элеккечә. 4000 якын барлыгы шушы аш-су осталары эшли. Әлбәттә, аларның хезмәт хакларын тагында күбрәк күрәсе килә иде. Менә шул әйтегендә, әгәр дә 12 000-нән 16 000-гә кемгәдер каядырган өстәмә түлиләр, 18 000, 20 000 алучылар да бар. Бу әле без исәпкә алган иң зур зарлар гына. Прокуратура һәм Роспотребнадзор исә ашханәне тулысынча энә күзеннән үткәрә. Многочисленные нарушения. Кагыйдә бозулар күп. Бу менюдагы аермалыклар гына түгел, ашхана хезмәткәрләренең шул менюны белмәве дә. Икенчедән, азык-төлекнең маркировкасы укырлык түгел. Өченчедән, аш бүлмәсендә кирәксез әйберләр саклау. Исемлекне тагын дәвам итәргә мөмкин. Бу бер караганда нәни генә, әмма шул ук вакытта мөһим кимчелекләр нәрсәгә китерергә мөмкин соң? Следователи в Дагестане сейчас проводят проверку и выясняют, что стало причиной серьезного отравления детей. Әйтик, шул ук Мәскәү өлкәсе яки Дагыстандагы хәлләр килеп чыкса, гыйнвар ахырында берничә шәһәрдә йөзләгән баланың агулануы турында билгеле булган иде. Тикшерүләр февраль ахырына кадәр дәвам итәчәк. Роспотребнадзор быелдан керткән яңа күрсәткеч ашап бетерелмәгән ризык күләменең коэффициентын исәпләүдә бар. Чөнки бер мәктәптә ул 10, икенчесендә 50 икән, сан зуррак булган оешма игътибар үзәгендә булачак. Балалар санында зур үзгәреш юк. Былтыр 1-4 сыйныфларда 208 000, быел 210 000 бала укый. Әмма быел пандемия төзәтмә кертә. Кайнар ризыкны төрле итеп кенә түгел, ә ешракта таратырга кирәк була башлый. Бу бөтен кеше бер юлы ашамасын өчен эшләнә. Санитар таләпләр шундый. Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы.